Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Радик Бариев. Бу курста укый башлагач, Марсель абай әйтте, инде менә сиңа 1 ел татарча өйрәнсәң, сөйләп китсәң була, булмаса юк инде. Коръәннең татар телендәге яңа тәрҗемәсе Уфада. Коръән Кәримнең яңа тәрҗемәсен махсус мобиль кушымта буенча уку мөмкинлеге бар бушка. Мөгаллим дә уңган куллы хуҗабикәдә. Сания Насыйбуллина белән таныштырырбыз. Иң кадерле китабым, бу минем иске китап, аны миңа абыем бүләк иткән иде. Шомабас 2020 быелгы бәйгенең үзенчәлеген нидә? Бу Россия күләмендә тик татар биюләренә торган бер конкурс, моны жюри рәисе шулай дип раслый. Ул эштәлеге буенча түгел, форма ягыннан җиренә җиткереп эшләнгән акыллы характерлар иҗат итә. Искиткеч пластикага ия. Камал театры артистлары китабында Радик Бариев турында әнә шундый сүзләр язылган. Пантомима устасы, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, режиссер, төрле зур чаралар оештыручы. Аның башкарган эшләре бехисап. Режиссер булып китүе үзе очраклык ди. Бу көннәрдә ул 50 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Бүген Шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Радик Бариев. Театрның үзенең атмосферасы. Аны аңлатып табылмый. Сәхнәдә басып торсаң, менә спектакль булмаса да менә декорация юк. Әмма ләкин син аны менә тәм белән сизәсең. Әнә шулай театр дөньясына чумып, шушы мөхит белән сихерләнеп эшләвенә инде ширек гасыр. Хәер, студент чакларындагы рольләрен дә санасаң, 30 елга туладыр. 870 кеше утыра. Син нәрсәдер эшлисең, хәрәкәтне алар менә суламыйча карап утыралар. Син аларның әйбәт уйнасаң инде. Нашар уйнасаң инде, алар инде башлый инде, телефоннары төшә башлый, кемдер телефонга карый башлый. Аны син сизәсең. Әйбәт барса, менә тып-тын. Син пауза эшләп куясың, менә алар тып-тын утыра. Суламыйлар. Әтисе Зөфәр заманында Камал театрының автобус йөртүчесе була. Әнисе бухгалтер. Шундай гадәте бар, мен аны бик яраткан кичкенә чакта. Менә кара телевизорга, менә синең яшьтәге малайлар, кызлар. Менә кара, әнә пианино уйныйлар, кара. Ә син нәрсә? Дневникта икләр, эшләр, син нәрсә инде, ни? Менә шундый ачуым килә иде, менә ул минем менә мин үземдә менә эшеннән әйтә идем. Мин алардан ким түгел, ул малайлар, кызлардан. Укырга кергәч, нинди артист буласың инде син? Теге гадәте бар бит инде. Шуннан соң инде менә шул премьералардан, менә бу премьера. Ул инде ни? Дус кызларны алып килә иде. Отырып, менә булай карап утыра иде. Тормышында иң зур эз калдырган кешеләрнең берсе әнисе, икенчесе Наил Ибраһимов була. Ул булганчык 1990 елларда урамнан кайтып кермәгән малайны сәнгатькә кертеп җибәрә. Пантомима дөньясы белән таныштыра. Шул чакларда Казанда бик каты бит, шул менә хәрәкәт күтәрелде. Пантомима, клоунада, монда фестивальләр уздырды. Мин монда еш кына чыгышлар ясадым, беренче урыннар алдым, алар бит әле урыннар белән. Шунда менә шул чорның бит инде йолдызлары, шул лицедейлар име, теге Полуниннар, алар белән таныш идем. Әмма дә ләкин ул вакытта мин теге артист булам дип уйламаган идем. Ул минем өчен бер хобби. Армиягә киткәнче заводта иритеп ябыштыручы булып та эшләп ала ул. Хезмәт иткәндә Радик Бариевка Наил Ибраһимовтан хат килә. Марсель Сәлимҗанов белән Фәрит Бикшәнтәевнең эксперименталь курс ачуы турында хәбәр ителә анда. Май аенда армиядан кайттым, шуннан соң инде менә әзерләнә башладым. Анда татарча белергә кирәкме икән? Наил, нишлим мин әйтәм, татарча белмим бит. Ярар инде әйдә. Анда аның өчен алмыйлар. Анда теге сәләтең булса алалар дип инде. Бу курста укый башлагач, Марсель абай әйтте, инде менә сиңа 1 ел татарча өйрәнсәң, сөйләп китсәң була, булмаса юк инде. Шулай итеп 1 ел бик каты тырышырга туры килде, татарча укырга.
Камал театрының кеше сәхнәсендә төнге 11-12-ләргә кадәр шөгыльләнәләр. Укыганда ук 3 диплом спектакле чыгаралар. Алар белән конкурсларда да җиңү яулыйлар әле. Хәзер без монда җидәү эшлибез, 6 малай. Бер кыз. Менә шул без җидебез инде бу театрыбызның фанатлары. Без аларның бу шул 7 кешенең алар нормаль кешеләр түгел. Барысына сез үзегез беләсездер. Ул сәхнәдән дә күрде, тормыштан да. Мин аларның барысын да яратам. Радикны мин имтихан биргән вакыттан ук хәтерлим. Чөнки Радик барыбыздан да сораша иде, барыбыз белән дә кызыксына иде. Ул гел кызыксынучан шундый кеше. Шуңа күрә Радик укыганда ук безне сәхнә хәрәкәтенә өйрәтә башлады. Иртәнге разминкалар дип аталай, без көне буе театрда була идек, кече залда. Аны Радик алып бара иде. Шуңа күрә без укыганда ук Радик Бариевтан өйрәнеп укыдык. Чөнки Радик безнең гел бер нәрсә уйлап табырга ярата. Әгәр дә гастрольгә барганда, менә шушы бригадада Радик Бариев була икән, син Оренбургка барасыңмы 18 сәгать, Уфага барасыңмы 12 сәгать, хәтта 24 сәгатьлек сәфәргә чыгасыңмы? Күңелсез булмый. Радик Бариев Мәдәният һәм сәнгать университетының 1-нче курсын төгәлләгәннән соң китәргә була. Бу хакта укытучысы Фәрит Бикшәнтәевкә кереп әйтә. Фәрит абыйның шундук бер кичкенә генә роль куйды. Ул чакта Ромео и Джульетта дигән спектакльне куя иде. Кичкенә генә роль бирдем дә, Петр роле. Шунда кереп киттем. Шуның белән ул мине ничектер менә алдап, мине театрда калдырып, миңа бик зур рәхмәтле. Монда мин уйнаганмындыр, миңа бик каты кул чапканнардыр инде. Шул менә премьерлас мин аңладым монда. Бу минем җирем. Бу хәтта үзенең туена да бармады. Чыннан да. Бу бердән-бер уникаль вакыйга. Артист спектакль дип үзенең туена килмәде. Ул көненә бер мәртәбә театрга килсә, миңа килмичә калмый. Һәм обязательно бер проблема күтәрә. Обязательно бер проблема әйтә ул миңа. Менә кара, сугы бата, радио цехны сугы бата, утнысы сугы бата, тамашачыны сугы бата, бөтенсен сугы әйдәгез хәл итегез дип. Менә шуның өчен сиңа бик зур рәхмәт, Радик. Син ярдәмче дә минем. Мин сиңа таяна алам. Ышаныгыз, бу котышкыч хата. Флореллага шундый хат язсамы? Алмаштырган кемдер минем хатны? Беренче зур роле Лопе де Веганың биюче әсәреннән Вандалина. Ул ролен хәзер дә сагынып сөйли. Радик Бариев җанландырган образлар төрлелеге белән аерылып тора. Персонажлары кызыклы. Гафу итегез, хөрмәтлем. Мин аптырап калдым бит әле. Сезне монда шыратырмын дип һич тә көтмәгән идем. Мольерның Дон Жуан, Антон Чеховның Өч сеңел кебек классик әсәрләрендә уйнау бәхете дә тәти яңа. Җирән шишәм белән Кара Чәсулудагы хан, Кара Шикмәндәге көтүче рольләре белән күп кенә бәйгеләрдә җиңәләр. Радик Бариев татар сәнгатен үстерү өчен Тукай премиясе иясе. Миндә андый бар иде. Менә бу рольне яратмыйм мин. Бар иде. Менә бунда уйнарга яратмыйм мин, менә нәрсәле менә. Әле синең ролең булып, сиңа роль биреп, син аны яратмыйсың. Труппада барбер була, шундый кемдер күбрәк уйный, кемдер азрак уйный, кемдер бөтенләй дип уйнамый дип әйтергә була. Алар өчен ул бик зур фаҗига. Ә син роль булып та син әле конфетләнеп, мин яратмыйм. Мен хәзер менә аңлый башладым, менә сыңарады. Бәлки роль начар түгелдер. Син начардыр ул рольдә. Теләсә кайсы ролен җиренә җиткереп башкара, сәхнәдә яши ул. Радик Бариев әйтүенчә, тыныч, ваемсыз кеше артист була алмый. Аның режиссер булып китү тарихы да халкына битараф булмавы театр өчен борчылуына бәйле. Бер вакыт кайбер чакырылган режиссерлардан канәгать булмыйча, Фәрит Бикшәнтәевкә керә. Әйдә, син куеп кара дигән тәкъдим ишетә. Салават Юзеев алып килде пьеса, менә шул Дачники дигән. От күршеләре ел. Куркыта. Мин бит инде әйе дидем дә, хәзер үзем куркам. Искәндәр Хайруллин әйтәм. Искәндәр әйтәм. Менә шундый хәл әйтәм. Хәзер бит инде әйттем. Ләктем бит нәфсем. Мәйтәмәдә икәү куябыз. Юк, мин куймыйм, Искәндәр әйтә. Син да үзең маташ иде. Мәйтәм, әйдә инде икәү куябыз, мәйтәм, икәү. Мин куркам, синең белән булай итеп тотынышып итеп утырырбыз, мәйтәм, залда.
Аннан соң балалар өчен көчтүкле уен әкиятен куя, соңрак сөясеңме сөймисеңме пьесасына алына. Әле алай гына да түгел. Хәзер ул күп кенә артистларның иҗат кичәләрендә, фестивальләрдә, зур чараларда режиссер. Яңа гасыр каналында барган Рәхәт яшибез ситкомын куючы да ул. Мин китәм. Ай, молодец, кызым, молодец. Кая китәсең? Аның холкына тынгысызлык хас. Хөршидә белән Мөршидә образларында тамашачылар яхшы белә. Заманында Радик Бариев Фәрит Бикчәнтәев белән берлектә 2 курста укытып чыгара. Тынычлыкны гаиләсендә таба ул. Хатыны Лилия белән бер кыз, бер малай үстерәләр, оныкларына 5 яшь. Анык бөтенләй рәхәт. Алар киләләр кунакка, кайтып китәләр, шундый рәхәт. Радик Бариев төрле яктан килгән, булдыра торган шәхес. Шулай да иң беренче чиратта ул артист. Үз йөзе, үз тамашачысы булган Татарстанның халык артисты. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Коръәннең татар телендәге яңа тәрҗемәсе Уфада. Башкортстанга эш сәфәре белән килгән Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Каләм шәриф мәгънәви тәрҗемә дип аталган китапны тәкъдим итте. Шара Ихлас мәчетендә узды. 40 меңлек тиражлы басма татарлар күпләп яшәгән Россия төбәкләрендә бушлай таратыла. Әлеге акция республикабызда игълан ителгән Туган тел елы уңаеннан оештырыла. Уфада очрашуга җыелган 100гә якын диндар милләттәшләребез мөфти белән әңгәмә корып, милләткә кагылган сорауларын җиткерергә тырышты. Яңа тәфсирләрне үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова җентекләп укыды. Тарихи мәгълүматлар буенча мөселманнар арасында дөньяда иң беренче булып Коръәнне китап итеп бастырган халык татарлар була. Басма 1803 елда Казанда меңләгән тираж булып чыга. Ул хәтта чит илләргә дә сатыла. Гасырлар дәвамында татар теле үзгәрә төшә. Иске телдә язылган аңлатмаларны яки тәфсирләрне яңарту таләп ителә. Казан кунаклары Уфага 200гә якын тәфсир алып килгән. Басмалар чарага җыелган һәркемгә бушка таратылды. Камил хәзрәт Сәмигуллин бу хезмәтнең мөселманнар өчен мөһимлеген искәртте. Татар телендәге китапның бүгенге көндәге актуальлегенә аерым игътибар бирде. Без бөтен халыкка ачык. Без әйтик, әгәр дә бер хата табылса, безгә әйтегез инхар, без аны үзгәртәбез, төзәтәбез. Чөнки бу мактубатта да Мухаммад Мурат Рамзи безнең галимебез яза: "Фа инна Аллаһа аба ан ясиха илля китабаху." Аллаһ субханаһу ва тааля бары тик аның китабы сахих дөрес булсын дип теләде. Ягъни башка китапларда мутлака хата булырга тиеш. Чөнки аны кеше эшләде, кеше гамәле булгачыннан хата булырга тиеш. Демәк, безнең гамәлебездә дә хата булырга тиеш, әмма әлегә беркем күрсәтмәде. Коръәннең хәзерге татар әдәби телендәге мәгънәви тәрҗемәсен 40ка якын кеше әзерләгән. Алар арасында шәригать белгечләре, Коръән хафизләре, татар һәм гарәп теле филологлары. Тәрҗемәчеләр шулай ук Рабит Батулла, Фәрид Салман, Габделбари Исаев тәҗрибәләренә дә мөрәҗәгать иткән. Шунсы куанычлы иң беренче ул татар телендә, әлхәмдүлиллаһ. Икенчедән аның мәгънәсе киң итеп ачыла бу тәфсирнең, чөнки бик күп тәфсирләрне кулландык диде бит инде Камил хәзрәт. Менә бу без көтеп алган тәфсир, Аллаһ риза булсын һәм инде бәрәкәте булсын, безнең халкыбызга динебезне җиткерергә һәм инде диндә үсеш булуга, безнең күпме наданлыгыбыз кимүгә, гыйлемебез артуга бер хәерле сәбәпләр булсын. Рәхмәт Камил хәзрәткә һәм аның командасына. 25 ел дәвамында Ихлас мәчетенең имам хатибы булган Мөхәммәд Галләмов сөйләвенчә, Коръән тәрҗемәләре барлыгы 14 тапкыр басылып чыккан. Әлеге вариантны Уфа хәзрәте иң уңышлысы дип билгеләде. Заманча яшьләр әлеге буын балалары аңларлык дәрәҗәдә ачыкламалар, аңлатмалар бирелгән. Бу бик кыйммәтле, бик кирәкле хезмәт. Коръәннең мәгънәви тәрҗемәләре төрле милләт вәкилләрендә дә кызыксыну уята. 13 яшьлек Евгений Широков Ихлас мәчетенә 2 елга якын йөри. Татар теленә аны дәванисе өйрәткән. Бүген китапны укып карадым. Миңа нык ошаган. Өйдә мин укып карайм. Миңа нык ошады. Мин мәчеткә атна сайын йөрим, намаз укыйм. Җәмәгатьче Айнур Арсланов фикеренчә, яңа тәфсирләр башкорт халкына да файдалы һәм кызыклы булачак. Башкорт халкы, татар халкы, улар бер-беребезне тәрҗемә яһамаенча аңлайбыз. Бер-беребезнең китапларын тәрҗемә булмаенча укыйбыз. Шуның өчен бу безнең әйтәйек башкорт
башкорт мусульмандарының китапханаларына ла шундай кергән бер хазина булыр. Очрашу ахырында Камил Самигуллинга үзенчәлекле бүләк тапшырылды. Хәзерге заманда яшьләрнең шактый электрон варианттагы китапларны укуна якынрак күрә. Оештыручылар бу мәсьәләне дә уйлап куйган. Коръән Кәримнең яңа тәрҗемәсен махсус мобиль кушымта буенча уку мөмкинлеге бар. Бушка. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Мөгаллим дә уңган куллы хуҗабикә дә. Сания Насыйбуллина белән таныштырырбыз. Иң кадерле китабым, бу минем иске китап. Аны миңа абыем бүләк иткән иде. Шомабас 2020 быелгы бәйгенең үзенчәлеге нидә? Бу Россия күләмендә тик татар биюләренә торган бердән-бер конкурс. Моны жюри рәисе шулай дип раслый. Буйыкмас өчен күңелләр, кимсенмәс өчен йөрәк, сез кирәк укытучылар, безгә һәр чак сез кирәк. Фәнис Яруллин иҗатындагы әлеге шигырь юллары әйтерсеңлә киләсе героебыз Сания Насыйбуллинага багышлап язылган. Сания Әхмәт Сафа кызы Казакстан Республикасының Актүбә шәһәрендә гомер итә һәм һәр якшәмбе көнне ул нәни милләттәшләребезгә туган тел дәресләрен укыта. Өйдә исә кул эшләре белән шөгыльләнергә ярата. Уңган, улы йөрәкле һәм балаларны яратучы ватандашыбыз белән Таңсылу Насыйрова таныштырыр. Сания Насыйбуллина тамырлары белән Орча районыннан. Соңрак ул әти-әниләре белән бергә Актүбәгә күчеп килә. Сания Әхмәт Сафа кызы ире Габдинур Гайфулла улы белән хатлар аша таныша. Шунысы кызык, Сания ханымның тормыш иптәше дә Орча районыннан һәм алар күрше авылларда торып, бер-берсен белми үскәннәр икән. Бары тик Казакстанда гына алар беренче тапкыр күрешә. Габдинур Дальний Востокта хезмәт иткән иде. Шуннан хатлар язылыштык аны белән. Шуннан хезмәт итеп кайткач, без инде очраштык монда Актүбәдә. Очраштык, йөри башладык, киноларга бардык. Шулай итеп, шуннан инде бер ел җиргәнбездер. Бер ел җиреп, шуннан инде әти-әниләр безгә килделәр, безне сорарга. Сания белән 34 ел торабыз. 2 кызыбыз бар. Альбина белән Эльвира. Альбинаны кияүгә бирдек. Внугыбыз бар. Внугыбыз уже 1-нче класста укый. Так что мин үзем бик бәхетле. Ике кызын Сания ханым балачактан ук үзе белән татар үзәгенә һәм татар якшәмбе мәктәбенә йөртә. Үткән елны без сезне кадерле тамашачыларыбыз шул мәктәп белән таныштырган идек. Әлеге мәктәптә Сания Әхмәт Сафа кызы 10 елдан артык мөгаллим булып хезмәт итә. Балаларны ана телендә сөйләшергә, язарга, фикер йөртергә өйрәтә. Быел да укучылар байтак җыелган, хәтта башка милләт вәкилләре дә безнең туган тел белән кызыксына ди укытучы. Татар якшәмбе мәктәбендә без менә бу китаплар белән кулланабыз. Менә бу китап белән мин балаларга өйрәтәм балаларны. Менә бу инде фото альбом безне. Монда бөтен безнең дәресләребез, конкурслар менә бу шул альбомда. Ә инде иң кадерле китабым, бу менә бу минем иске китап. Аны миңа абыем бүләк иткән иде. Балаларга да күрсәтәм. Монда Габдулла Тукайның рәсемнәре, шигырьләре, әкиятләре, бөтенесе Габдулла Тукайның тормышы менә бу китапта. Укытучы өйдә дә укытучы булып кала икән. Сания ханым шәкертләре өйгә дә килеп өстәмә дәресләр ала һәм шундый теләүчеләр байтак. Мин татар тел белән кызыксынам. Бүген килгән укучы Эдуард Насыйбуллин, ул Казан Милли тикшеренү технология университеты студенты һәм ел сайын бик теләп татарча диктантта да катнаша. Камиллеккә шик юк диләр бит. Шуңа күрә Эдуард та татар телен камил белергә омтыла. Арчада, Байкал авылында туганнар бар. Минем әбием, минем апайлар, алар урысча белми торган. Шулар белән сөйләшергә миңа татар теле кирәк. Татар булгач, татарча белергә тиешмен.
Укучылардан ял иткән арада Соня ханым буш вакыт табып кул эшләре белән шөгыльләнергә ярата. Ул кызларына киемнәр бәйли, күптән түгел яңа эш алмазлы мозаика белән мавыга. Әлеге матурлыкны ул кызы белән икәү бергә җыйган. Соня ханым кызына килгәндә, Эльвира гаиләдә тепшик бала һәм әнисе кебек оста куллы, тырыш ул. Матурлык та аңа бирелгән. Ул хәтта 2016 елда Халыкара татар кызы бәйгесе финалында иң гүзәл кыз номинациясын яулый. Кичкенә вакыттан әни иретте токмаш җәяргә һәм кисергә. Татар кызы бәйгесендә бер тур булган инде токмаш кисәтергән. Шул турда әни иреткән токмаш кисүне миңа бик кирәк булды. Менә шулай яши безнең милләттәшләребез Актүбә шәһәрендә. Татарлыкны саклап киләчәк буынга тапшырып бара алар. Соня ханымдай милләттәшләребез телне камилләштерүдә иң алдынгы сафларда хезмәт итә. Алар пешергән милли ризыклар да телне йотарлык. Таңсылу Насырова, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казакстан. Екатеринбург шәһәрендә узучы Шымабас татар биюен башкаручылар конкурсының быелгы бүләкләр фонды ярты миллион сум тәшкил итә. Әмма бу бәйгенең бердән-бер быелгы үзенчәлеге түгел. 2017 елдан үткәрелеп килүче конкурста моңа кадәр катнашучылар саны 350-дән артмый иде. Быел исә конкурста катнашырга төрле өлкәләрдән 700 биюче теләк белдерде. Бу бәйгенең онлайн үткәрү нәтиҗәсе. Шымабас 2020 бәйгесенең жюри рәисе Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле җитәкчесе Айрат Хәмитов. Бәйге барышы турында җирле хәбәрчеләребез сөйләр. Билгеле сәбәпләр аркасында оештыручылар тарафыннан Шымабас 2020 конкурсының сайлап алу турын читтән торып видеоматериаллар ашагына үткәрергә карар кылынды. 8 ноябрьдә гаризалар кабул итү туктатылды. 21 ноябрьдә җиңүчеләр Екатеринбургка чакыру алды. Биредә аларны тагын биремнәр һәм жюри белән якыннан танышу мөмкинлеге көтә иде. Әйтәсем килә, бу Россия күләмендә тик татар биюләренең торган бердән-бер конкурс. Моны жюри рәисе шулай дип раслый. Һәм без шушындай эштә беренчеләрдән булып алынганбыз икән, димәк бу эшне дәвам итәргә кирәк. Шымабас конкурсы 4 ел дәвамында уздырыла, иганәчеләрдән бер ярдәм дә сораган булмады ди оештыручылар. Проект Свердлов өлкәсе һәм Татарстан Республикасы хакимияте субсидияләре хисабына финанслана. 2020 елда конкурсның бүләк фонды 500 мең сум тәшкил итә. Рәхмәт итәсез килә үзебезнең мәдәният сарай директоры Сәгъҗанова Гөлназ. Ул безне поддержать инде. Безгә финанс ягыннан нык ярдәм итте. Шушы конкурска килергә без үзебез башта беренче турга видео тасмабызны төшереп җибәргәч, безгә килде икенче турга үттегез дигән хат. Без инде безне килү килмәү шуңа карамастан без монда килдек. Biz bu konkurska әле беренче тапкыр катнаштык. Бик ошады безгә. Регионалдагы бию коллективлары һәм аларның җитәкчеләре ничек итеп татарлыкны саклап, бик тырышып эшләгәннәрен күрдек. Региондагы татарлар белән үзебезнең иҗатыбыз белән уртаклашу бу инде безнең изге булышыбыз булып тора хәзерге көндә. Чөнки без татарлыкны югалтмаска тиеш. Жюри тарафыннан катнашучылар җибәргән 100гә якын видео каралды. Онлайн формат коллективларга тулысынча бар осталыкларын күрсәтүне чикли әлбәттә. Ләкин тәҗрибәле жюри өчен бу киртә түгел. Аларның катнашучыларга булган төп теләге халык иҗаты традицияләрен, рухын саклауга омтылыш булдыру. Татарстанда безнең татар бию битеп бара икән. Халык биюе күбрәк стилизацияга бара. Стилизация булгач биюне дә, костюмны да стилизовать бөтен хәрәкәтләрне дә. Регионнарда, Россиянең регионнарында татар бию сакланып кала. Үзләренә менә шул саклап калдырган борынгы хәрәкәтләр белән чыктылар. Шымабас 2020-нең жюри рәисе Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле җитәкчесе Айрат Хәмитов конкурс барышында мастер-класста үткәрде. Конкурсантлар да канәгать. Бик ошады конкурс. Бик җылы каршы алдылар. Кешеләр бик мөлаем, бик ягымлы. Атмосфера яхшы. Биюләрне карадылар. Хореограф бик яхшы аңлатты, җитмәгән җирләрен аңлатты, ничек дальше эшләргә безгә алдагы көндә.
Үткән елларда Шумабас конкурсының гала концерты 1200 тамашачы сыйдырышлы Свердлов өлкә халык иҗаты сараенда шыгрым тулы заллар белән уза иде. Быел бүләкләү тыйнак, ләкин бик җанлы гына үтте. 350 мең сумлык сертификатны Татарстан, Чиләбе һәм Свердлов өлкәләре, Самара, Кировтан килгән коллективлар бүлеште, ә Гран-при Карелия Республикасы конкурсантларына тапшырылды. Я очень рада. Спасибо всем огромное организаторам. Спасибо большое Екатеринбургу. Шумабас 2020 җиңүчеләре катнашындагы онлайн концертны Свердлов өлкә халык иҗаты сарае һәм Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге интернет майданчыкларында карарга була. Киләсе елда Шумабас конкурсы 5нче тапкыр узачак. Оештыручылар татар халык биюе үсеше һәм проблемаларына багышланган халыкара конференция уздырырга планлаштыра. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Екатеринбург. Арттырмыйда, киметмейдә шуны бел. Татар теле инҗе, мәрҗән тулы тел. Моңлы тел ул, нурлы тел ул, туган тел. Баш очында кояш булып тора гел. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.